Хәерле көн, исәнмесез? Мин Әхмәтова Ләйсән, Казан шәһәре Яңа-Савин районы 23-нче мәктәп укучысы. Габдулла Тукай, кышкы кич. Кызык сезгә, яшь балалар, кышкы кичтә. Җылы өйдә утырасыз якын мичкә, утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел, хәсрәт берлә. Утыргансыз матур гына рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә, әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта исен ачы җилләр, тусын карлар, өй түбәсе саламнары килсен тармар, суыклыктан очар кошлар очалмасын. Сезнең урын әйбәт, җылы, ни кайгы бар. Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт, һәр кемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр, ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Өши бите, борыннары, үлми калса яхшы алар салкынлыктан, кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушындый ярлылар, яшьле күзле, моңланганнар вә зарлылар, яшь балалар, аларны сез яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп сөеп юатыгыз.